кыш. Гриша, ашыйсың киләме? Ой, Димдимыч, кем bu? Таныш булыгыз, бу Гриша. Әтияны Африкадан алып кайтты. Кара син аны, шым тутыйкыш. Ул сөйләшә беләмесең? Әти сөйләшә белә дип әйтте. Минем ишеткәнем юк. Хәзер тикшерәбез аны. Әйт әле, Гриша акыллы. Юк, Нолик булдыра дип әйтсен. Гриша әйт әле, Нолик булдыра. Нолик турында әйтергә теләми ул. Бәлки ул кеше телен белмидер. Менә бит, эт телен белә. Юк, Нолик, ул бернинди телдә белми. Ничек сөйләшәсең ул? Тутыйкышлар ишетеп алган тавышларны кабатлый белә. Мәсәлән, эт өрүен я телефон шылтыравын. Алар кеше артыннан тулы сүзләр, хәтта җөмләләр кабатлый ала. Сүзләр мәгънәсен тутыйкыш аңламый билгеле. Плеер шикелле генә кабатлый. Эй, сәлам! Эй, сәлам! Шул сәбәпле тутыйкыш белән кешеләрчә сөйләшеп булмый. Хәтта сөйләшә белә дип әйтсәләр дә. Нәрсәдә булса кабатласын иде ичмасам. Эй, әйт әле. Тыдыш, сәлам фиксиләр. Әйдә инде. Сәлам, фиксиләр. Тыдыш. Әти кайтты. Качабыз тизрәк. Сәлам. Нәрсә, уртак тел таптыгызмы? Юк, сөйләшергә теләми ул. Шулаймы ни? Гриша, хәлләр ничек? Гриша акыллы. Син югында дәшмәде. Миңа яләнде инде ул. Гриша акыллы. Нолик булдыра. Нинди нолик ул? Без крестики нолик уйнаган идек. Тутыйкыш беләнме? Качабыз, тизрәк, качабыз. Инде кашышлы да. Кирәк бит, ә? Сәлам, фиксиләр. Сәлам, фиксиләр. Кем? Физиклар? Нинди физиклар? Галимнәр инде шундый. Хәтерлисеңме? Син миңа физика фәне турында үзең сөйләгән идең. Мин тутыйкышка сөйләдем. Булдыргансың. Күп нәрсәгә өйрәткәнсең икән инде. Шулай дәвам ит. Кеше тавышын тутыйкышлар гына түгел, каргалар, сыерчыклар, бүтән хайваннар да охшатып кабатлый белә. Кайбер җайданмылар да кеше тавышы белән сөйләшә. Мәсәлән, кемгәдер шалтыратканда ишетәсездер, юлламагызны калдырыгыз. Бу автоҗавапчыга язылган тавыш. Икенче мисал, поезд, трамвайларда тукталышларны игълан итүче тавыш. Бу да язма. Кирәк чакта гына кабатлана. Кайбер компьютер, планшетлар таныш булмаган текстны кычкырып укый белә. Ләкин иң катлаулы сөйләшә белә торган җайланмалар да нәрсә әйткәннәрен аңламыйлар. Фақат кешеләр генә фикерләп сөйләшә белә. Фиксиләр дә әлбәттә. Башла да инде син, Димдимыч. Ничек оста җавап бирдең, ә? Гриша, начар. Безне сота язды. Син тутыйкыш белән саграк бул. Аңладым. Гриша, ишеткәннәреңне онот. Нолик турында бүтән бер сүз дә әйтмә. Гомумән, фиксиләр турында. Әйе, кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Аңладыңмы? Башын селки, аңлады бугай. Хәзер китик, безне тизрәк онытсын.
диләр. Әйдәле сыр булсын. Тырыш. Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең